Республикада «Мы вместе, без бірге» деген волонтерлар хәрәкәте дәвам итә. Үз изоляция вакытында волонтерлар мохтаҗларга азык түләп китерүдә ярдәм итәләр. Хәер, күп кенә волонтерлык үзәкләре үз эшләрен гомумән туктатмады. Моңа хәбәрчебез дә инанып кайтты. Душа Россия волонтерлары чираттагы заказларны җыя. Бер хезмәткәр әйберләр китерүне формалаштыра, икенчесе телефоннан заказлар кабул итә. Увеличился поток обращений. Мы берем только тех, кто не может себе. Мөрәҗәгать итүчеләр артты. Мохтаҗларга булышабыз. Заказларны кабул итүгә аларны формалаштыра башлыйбыз. Волонтерларның мәгълүматлар базасында меңләгән кеше. Кемгәдер азык-төлек кирәк, кемгәдер дарулар, башка кирәк яраклар. Волонтерлар беренче шалтырату буенча чыга. Ярдәм мәчетеннән дә кайнар ризык китерү тукталмый. Беренче чиратта ятимнәргә, аз керемлеләргә, инвалидларга хезмәт күрсәтәләр. Проблемалар турында сөйләшү өчен кайберләрне мәчеткә чакырганнар. Пандемия как никогда нужна поддержка незащищенным слоям населения. Пандемия вакытында халыкның якланмаган катламнарына булышырга кирәк. Алар 4 стена арасында бикләнеп ята. Һәр кайсы ярдәмгә мохтаҗ. Татарстанда «Мы вместе, без бергә» волонтерлык акциясе яңартылды. Гаризаны кайнар линия телефоны аша калдырырга мөмкин. Волонтерлар азык-төлекне фатирларга китереп бирәләр. Харис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.